Вот это тоже красивый. Смотри, тут заяц, у тебя тоже ушки какие. Ой. Даниловлар гаиләсе 6 бала тәрбияли, 3-се мәктәптә укый. Быел алар белем алырга яңа портфельләр белән барачак. Мәктәпне сагындык, сыйныфташларны күрәсе килә ди алар. Куаныч була инде теге безгә булышкан өчен ярдәм иткәннәр менә. Балаларга бик күңелле, алар куаналар. Укырга тырышырлар, может. Яңа букчалар канцелярия товарлары белән тутырылган. Бүген шундый портфельләр Казанда һәм Биектау районында яшәүче 9 балага тапшырылды. Алар күп балалы гаиләләрдә тәрбияләнүчеләр, шулай ук катлаулы тормыш хәлендә калучылар. Мәктәпкә җыенырга булыш акциясе Татарстанда 16-нчы ел рәттән уздырыла. Шул вакыт эчендә 300 мең балага ярдәм күрсәтелгән. Акция хәйриячелек мәсьәләләре буенча Республика Советы, Мәгариф министрлыгы һәм районнарның башкарма комитетлары тарафыннан оештырыла. Быел Россиянең яңа төбәкләрендә яшәүче балалар да читтә калмаячак. Аеруча яңа беркетелгән Татарстанга беркетелгән территорияларга ярдәм итәргә дәвам итәбез. Анда 1 сентябрьдә мәктәпләргә 3000-гә якын балалар барырга тиеш. Бу чиракта инде 1 классларны гына түгел, әмма бөтен балаларны 1-дән 11 класска хәтле баручы балаларны шушындый наборлар белән обеспечивать итәргә тиешбез. Узган ел 10 меңгә якын 1-нче сыйныф укучысына ярдәм күрсәтелгән. 2-нче сыйныфтан алып 11-гә кадәр 15 мең укучыга. Шулай ук Донецк һәм Луганск халык республикаларыннан 211 укучы яңа букчалы булган. Мы должны уделить внимание каждой семье, где папы находятся на СВО. Понятно, что Әтиләре махсус хәрби операция зонасында булган гаиләләргә аерым игътибар булырга тиеш. Бер бала да онытылып калмасын. Акцияга күп кенә оешмалар да кушылды. Букчаларны үзләренә чакырып тапшыралар. Баланың мәктәпкә башкаларныкы кебек үк матур әсбаплар белән баруы һәр ата-ана өчен шатлык. Быел республикада 57 меңгә якын бала 1-нче сыйныфка бара. 10 көн эчендә акциядә катнашырга теләк белдереп, 450 мөрәҗәгать килгән. Балаларга мәктәпкә җыенырга теләге булган һәркем ярдәм итә ала. Канцелярия товарларын һәм букчаларны Бердәм Россиянең Казандагы бүлекчәсендә Горький урамы 9-нчы йортта кабул итәләр. Илгиз Шакуров, Нәфисә Минязова, Ноэль Абдуллин, Яңа Гасыр каналы.